Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 12 май шәршәмбе көн. Тур эфир студиясында мин Айзилә Батырханова. 12 май халыкара шәфкать туташлары көне. Бу көнне шәфкать туташларының эшен беренчеләрдән булып оештыручы Флоренс Найтингейл туа. Ул Кырым сугышы вакытында солдатларга ярдәм итә. Бүгенге вазгыятьтә шәфкать туташларының хезмәте бәяләп бетергесез. Алар бүгенге чорның геройлары, коронавируска каршы көрәшнең алгы сафларында. 12 май режиссер, педагог, РСФСРның от казанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ширяздан Сарымсаковның тууына 110 ел. Ул 1952-1958 елларда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры вазифасын үти. Татар, рус һәм чит ил драматургларының 70-тән артык пьесасын сәхнәгә куя. Бөек җиңү көнен искә алган көннәрдә Каләп яңа буын иҗатчылары герой Муса Җәлил тормышына нигезләнгән Муса Моабит документаль спектаклен сәхнәгә куйды. Каһарманлыкның нинди бәрабәргә яуланганын яшьләр үз күңелләре аша кичереп, тамашачыга җиткерде. Спектакльдән өзекләрне без дә карап китик. Нигә дип сорагач, җавап бирүче булмады. Ләкин татарлар буйрыкның мәгънәсен шунда ук аңлап алдылар. Шымлы ут яктысы, үзәк өзгеч музыка. Үлем белән очрашырга барган Җәлилнең һәм аның иптәшләренең яңгыраган тавышларын коридор стеналары әле дә хәтерләй. Спектакльнең беренче минутыннан тамашачылар Берлиндагы Плицензия төрмәсен күрә. Вахшатлы 1944 елның 25 августы. Калепнең яшь иҗатчылары Җәлил шәхесенә ретроспектив караш ташлап, аны гади кеше буларак тамашачы белән таныштырды. Бала чак, яшьлек, дуслык, мәхәббәт, язмыш, үлем. Тез чүкмәм хатыйр синең алда. Кол итсәң дә, тоткын итсәң дә, кирәк булса үләм, аягүрә балта белән башым киссәң дә, меңен түгел, бары йөзен генә юк итәлдем синең сыңарны. Һәм халкымнан кайткач шуның өчен мин тезләнеп гафу сорармын. Герой Муса Җәлилне сәхнәдә яшь актер Муса Камалов яшәде. Муса Җәлил урынына куеп карар өчен бит инде аның турында тагын да күбрәк белергә кирәк, әйме без инде беләбез аның шигырьләре, нәйме бөтенебездә биография белән, аның биографиясе белән күпмедер дәрәҗәдә таныш инде, әйме. Ләкин менә аның шушы роль өстендә эшләгәндә аның турында тагын да күбрәк белергә кирәк иде. Һәм инде менә шушы миңа тагын аның турында ниндидер яңа фактлар ачты. Һәм алар миңа менә шушы эштә булыштылар. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, йығылға арып дисәләр, син ышанма бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс якын күрсәләр, байрагыма каным белән язган, антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Муса Моабит ул шигърият, музыка һәм бию триптихы. Бу Татар милли театрында моңарчы булмаган үзенчәлекле әсәр. Режиссеры Казан театр училищесы укытучысы Алексей Шитиков. Алексей өчен бу беренче зур тәҗрибә. Татар телендә спектакль чыгаруы тәүге тапкыр. Әлеге шәхес турында спектакль куярга алынганмын икән, аның язмышы белән рухлану, иҗатына гашыйк булу, батырлыгы, халкына булган мәхәббәте белән ялкынлану гына җитми, буларның барысында музыка, бию, шигърият аша башкалар белән уртаклаша белү кирәк. Миңа проектның кураторы Миләүшә Ризванова ярдәм итте. Әлеге проект ул минем тарафтан туган җиремә, Татарстанга, Казанга карата булган ихтирам һәм хөрмәт билгесе.
Муса Моабит спектакль өчен яшь композитор Миләүшә Хәйруллина көйләр иҗат иткән. Шагыйрьнең яулык һәм төрмәдә төш шигырьләрен тамашачы бу кичтә җыр буларак ишетте. Бар җырда да аның сүзләрдән бөтен илһам килә. Безнең монда шундый лирик шигырьләр һәм шундый лирический страницалар. Мин күз алдымда башка хатын кызны күз алдыма китерәдерим. Ничектер аны аңларга тырышадырым. Ләкин аннан соң миңа режиссер булышты, ул әйтте: "Бу син. Син хатын кыз, син гади хатын кыз, синең шулай яраткан кешең бар. Менә шуның турында уйла." Һәм мин чынлап та үземнең ниндидер охшаш җирләремне таба башладым, күрдем, ачыкладым. Һәм шуннан соң мин хәзер аерманы сизмим. Кайда мине, кайда Әминә Җәлил. Калиб яңа буын иҗат вәкилләре үз алларына куйган максатка ирешә алды дип әйтеп була. Яшьләр документаль спектакльне рухланып, бөтен күңелен, җанын биреп иҗат иткән. Ничек кенә булса да, иң мөһиме халыкның күңеленә үтеп кирерлек һәм тәэсирле әсәр килеп чыккан. Хөрмәтле телевизор караучылар, алдагы минутларда без сезне тарих битләрен барларга чакырабыз. Хәбәрчебез Мөршидә Җихан борынгы дворяннар нәселе Владимир Молоствов утарында булып кайтты. Тәтеш белән Сүле авылы арасы 15 чакрым. Әлеге авыл Молоствовлар утары белән бергә барлыкка килә. Аның тарихы бик ерактан башлана. Төгәлрәк итеп әйткәндә, Россия белән 3 патша идарә иткән чор. Казан ханлыгы җимерелгәннән соң Молоствовлар Нижгар төбәгеннән хәзерге Татарстан җирләренә күчерелә. Ватан алдында күрсәткән фидакарьлекләре өчен Владимир Молоствов грамотага лаек була. Шуның нәтиҗәсендә Молоствовлар нәселенә зур гына җир биләмәләре, крепостной крестьяннар бүләк итеп бирелә. Төп нигез Спас өязендә корыла. Тулайым Молоствовлар нәселе җирләре Тәтеш, Казан, Зия өязләренә кадәр җәелә. 18 гасыр урталарында Спас өязендә 7 авыл Молоствовлар нәселе милке буларак теркәлә. Алар арасында Эшкүл, Никольское, Куралова авыллары бар. Каршы тарафтагы Тәтеш ярларында утар төзү фикере ул вакыт губерна дворяннары башлыгы булып эшләгән Порфирий Львович Молоствовка килә. 1903 елда бу утарны мирас итеп Владимир Молоствов алгач кына Долгая Поляна чын мәгънәсендә нәсел нигезенә әверелә. Элеккеге агач йорт урынына каланчалы таш йорт салына. Йорт салу урынын сайлауның да хикмәте бар. Биредән Болгар ягындагы төп нигездәге йорт утлары күренә торган була. Шунысын да искәртеп үтү зарур. Тарих фәннәре кандидаты Светлана Фролова фикеренчә, Молоствовлар татарлардан килеп чыккан борынгы дворян нәселе. Замандашларының истәлекләренә караганда Молоствовлар гаиләсе зур ихтирамга лаек булган. Алар белән Толстойдан тыш Пушкин, Жуковский, Боротынский, Гёте һәм башка күренекле шәхесләр таныш һәм дустанә мөнәсәбәттә аралашып яшәгән. Владимир Молоствов тудырган искитмәле утар ел сайын 40 меңгә якын туристны җәлеп итә. Нәкъ шушы урыннан утарның яр буендагы биләмәләре уч табанындагы кебек аерым-ачык күренә. Килгән кунаклар биредә шифалы чәй белән сыйлана. Самовар у нас на шишках. Сюда кладем шишки. Вода у нас родниковая. Угощаем. Заварен на травах заварка. Туда у нас ходит зверобой, душит. Молоствов ярдәме белән өездә уку йортлары, земство училищелары, һөнәрчелек остаханәләре, даруханәләр, хастаханәләр ачыла. Это основной кабинет хозяина нашего Владимира Германовича. Владимир Молоствов заманасы өчен шактый алдынгы карашлы, белемле кеше була. Яңа технологияләр кулланып эш итүне дә хуш каршылый. Ул эшләгән чорда Идел аша аркан күтәрткеч төзү, тимер юл салу планлаштырыла. Татарстанда нефть булган җирләрне казыта башлауны да Владимир Молоствов тәкъдим итә. Иң беренче булып электр утын да Долгая Поляна утарына Владимир Молоствов кертә.
Долгая Полянаға күшу Молостовлар тормышында борылыш чоры булды. 1904 елда Елизавета, мин 4 ел кияүдә, без кышлар буенча шәһәрдә яшәдек, ирем хезмәт итте. Гәрчә авыл хуҗалыгы турында хыялланса да. Мин сезнең ярдәм белән шәһәр тормышының никадәр зарарлы икәнлеген аңлый башладым. Һәм без аны ташларга булдык һәм авылга күчтек. Монда күңел тынычлыгын таптым, ди Елизавета Толстойга язган хатында. Молостовлар Толстой гаиләсендә Ясная Полянада кунакта да булгалый. Хәзерге көндә Долгая Полянадагы Молостовлар йорты музейга әверелгән. Мы рады вас приветствовать в нашем доме Молостовых. Мы находимся с вами в одной из гостиных этого дома на первом этаже. Гостиная это непростая, гостиная музыкальная. Елизавета әлеге йортта әдәби һәм музыкаль кичәләр еш үткәрә торган була. Ул шигырьләр дә яза. Хәзер алар барысы да романс буларак яңгырый. Елизавета үз иҗатын Толстойга тикшертә. Аңа әдәби хезмәтләрен, шигырьләрен һәм хикәяләрен җибәрә. Как странно уходить от этих ярких зорь и знать, что без тебя все будет так, как было. И что твое кругом никто не понял хворь. А все, что помнила, давно тебя забыла. Грустишь ты, но о чем? Что путь окончен твой? Что ночь сменяет день в естественном течении, и отдых дан тебе, как благостный покой, с надеждой новых зорь, при новом пробуждении. Толстой йогынтысында Елизавета рус диктантлыгын өйрәнү белән мавыга. Беренче бөтен дөнья сугышыннан соң Россия Фәннәр академиясе тәкъдиме белән ул Казан губернасында сугышта катнашучыларның хатларын җыеп, халыкның ул еллардагы вакыйгаларга чын карашын яктырту максатыннан язулар алып бара. Бу материалларга нигезләнеп 1917 елда Казанда ул Солдат хатлары китабын нәшер итә. 1918 елның гыйнварында Владимир фаҗигале төстә һәлак була. Елизавета бу югалтуны бик авыр кичерә. Шулай ук аңа утарда гражданнар сугышының куркыныч елларын, аны куып чыгарырга, йортны таратырга һәм яндырырга тырышуларын кичерергә туры килә. Әмма Крупская белән таныш булуын, Ленин эмиграциядә вакытында аңа акчалар, посылкалар, китаплар җибәреп ярдәм итүен искә алып, Елизавета сөргенгә җибәрелмәй кала. Ул фән белән кызыксына башлый. Казан университеты каршындагы география җәмгыяте әгъзасы, җирле Вокал мәктәбен булдырган күренекле шәхес. Ул озак еллар Казан дәүләт консерваториясендә укыткан. Клара Хайретдинова, Зилә Сөнгатуллина, Эдуард Трискин, Венера Ганиева кебек танылган җырчыларның педагогы иде. Күптән түгел укучылары аның якты истәлегенә багышланган музыкаль кичә оештырды. Казанның музыкаль тормышы күп еллар дәвамында әлеге педагог исеме белән бәйле. Казан консерваториясендә эшләгән елларда профессор Лайско Татарстан һәм Идел буе республикалары горурлыгын гына түгел, Россия шәһәрләренең опера сәхнәләрендә һәм Европаның иң дәрәҗәле залларында илебез вокал мәктәбен лаеклы рәвештә тәкъдим итүче җырчыларны тәрбияләгән. Дөресен әйткәндә, үзем укытучыма, Валентина Андреевна бик нык бәйләнгән булып чыктым. Аны киткәч кенә аңладым. Бер генә көндә уйламаган көнем юк. Көндә аның белән телефоннан сөйләшә торам. Бер көн генә ялгыш шалтыратмасам да күңелем борчыладыр, үпкәләтмәдем бикән дип кайгырып та куя торган идем. Андый укытучы безнең консерваториянең иң яхшы, иң талантлы укытучысы. Әйтәм, аны әйтәләр иде, педагог от Бога дип. Зыялы, үтә дә тыйнак Валентина Андреевна белән аралашкан һәркем бүгенге көнгә кадәр аның ягымлы карашын хәтерли. Ул безнең өчен әни кебек булды дип искә алды Зилә Сөнгатуллина. Человек она была тоже, нам была и мамой.
Валентина Лайско кебек педагоглар Россиядә бармак белән генә санарлык. Ул укытканда аның классына эләгү зур бәхет санала. Искә алу кичәсендә укучыларның шәкертләре чыгыш ясады. Менә инде безнең Клара Акрамова, Зилә Даянованы укыткан, күтәргән, инде аны искә алмау мөмкин түгел дип уйлыйм. Чыннан да бу бик матур зур кичә һәм монда катнашуыма бик шатмын. Валентина Лайско Казанда 1942 елдан бирле яши. Хәрби госпитальдә, заводта эшли. Сугыш тамамлануын Валентина Андреевна Казанда каршы ала. Кызганычка каршы, тормыш шартлары аның опера сәхнәсендә артистлык карьерасына комачаулый. Шуңа да Валентина Андреевна үзе чынга ашыра алмаган хыялларына укучылары аша ирешә. Тәнкыйтьчеләр аның музыкальлеген педагогик талантының нигезе дип саный. Былтыр уйлаган идем, март айында уздырырга аның истәлегенә музыкаль приношение дип әйтәм инде. Ул вакытта уздырып булмады. Күңелемдә калды инде шушы кичәне уздыру. Менә инде Аллага шөкер, үзем укучыларым кеше белән укытырганнар, укып бетергәннәр белән бергә җыелышып, бу кичәне уздырдык инде. Валентина Лайско авыр тормыш юлларын үтүгә карамастан бер гасыр диярлек яшәде. Шуңа да аның янына еш кына үз укучылары, студентларын алып килгән. Аларны тыңлаган, үз консультацияләрен биргән. Алар арасында Филүс Каһиров та бар. Димәк, буыннар чылбыры өзелми, Лайско мәктәбе дәвам итә. Бүген изге Рамазан айының соңгы көне, тоткан уразаларыбыз, кылган дугаларыбыз кабул булсын. Һәр барчабызга сабырлык.